Сәнмісіз турдан туры эфирда Татарстан хабарлары студияда Айгүл Бәдрединова бүгін программада. Шілтерлерге тузан қуна, тәрәзе ашарға мүмкін түгіл. Шілтерлерін әйтмебіз енді иденге басып болмай. Ни үшін Менделеевскийда әлігі проблема келіп шыққан. Мәселен, Руслан, студияны фиренді. Чиста буын. Танека заводларында қолдықларына ikkinchi тапқыр ішкерту нишік башқарыла. Бұл хақта Рания Абдрахманова. Қозанда бірінші электробус. Шипик мотор, бүтін яңа айбірні яратам. Ол нинди маршрут бойынша һәм қойшан йөри башлаяшақ. Динек Самдинова біле. Татар китабының глобаль дүниясы. Әлбәттә безнең халыкның иң төп милли сыйфатларының берсе дип саналырга лаеклы. Бу мөгъҗиза. Милли китапханәдә ачылган үзенчәлекле күргәзмәдә татар китаплары нинди яңа мәгънәләрне ача. Айгөл Бәдрединова репортажында. Көннең төп яңалыгыннан башлыйк. Бүген Владимир Путин Казан авиация заводында Ту-160 самолетларын җитештерү предприятиегә алдагы 7 елда тотрыклы эшләргә мөмкинлек бирәчәген җиткерде. Россия президенты бүген Берләшкән авиатөзелеш корпорациясе башлыгы Юрий Слюсер белән очрашты. Сүз очкычлар төзү өлкәсендә зур проектлар турында барды. Юрий Слюсер сүзләренчә, Казан авиазаводында эш оборона министрлыгы контрактлары буенча алып барыла. Килешү буенча яңа очкычлар да җыела, искеләре дә яңартыла. Исегезгә төшерәбез, илнең оборона министрлыгы белән Казан авиация заводы 10 бомбардировщик җыю турындагы килешүне 2018 елда төзегән иделәр. Ул чакта Казанга Владимир Путин килде. Контракт 160 миллиард сумлык. Яңа двигатель куелган Аккыштай самолет беренче тапкыр узган елның ноябрендә очыш ясады. Стратегическая авиация. Ситуация сбалансирована, контракты с нашим заказчиком. Стратегик авиация буенча хәл уңай, заказ бирүче белән килешү төзелгән. Яңа Ту-160 самолетларын төзү буенча бу 10 елга Казан авиация заводының тотрыклы эшчәнлеген тәэмин итәчәк. На 7 лет как минимум. На 7 лет как минимум, исходя из планов, которые заказчик озвучил, да, что это будет на больший период. Программа перспективная центральной авиации соответствует с графиком. Федераль дәрәҗәдәге тагын бер мәгълүмат. Бүген Мәскәүгә эш сәфәре вакытында президент Рөстәм Миңнеханов Россия хөкүмәт рәисе орынбасары Марат Хөснуллин белән очрашты. Сүз төзелеш һәм торак буенча ил күләм проектларының Татарстандагы үтәлеше турында бара. Тагын бер мөһим мәсьәлә М12 тизйөрешле трассасын төзү. Шулай ук Идел буе булгарында исламны рәсми кабул итүнең 1100 еллыгын бәйрәм итүне оештыруга да тукталдылар. 2022 елда чараны югары дәрәҗәдә уздыру бурычын ил президенты куйган иде. Марат Хөснуллин оештыру комитетының рәисе. Бүген Түбән Каманың Танека комплексында суны яңача чистартучы икенче җайланманы эшләтеп җибәрделәр. Ачылыш тантанасында Росприроднадзор җитәкчесе Светлана Родионова катнашты. Россия предприятиеләрендә әлегә мондый чистарту алымнары кулланылмый. Ул җитештерү цехларыннан чыккан феноллы калдыкларны табигатькә агызмыйча кабат эшкәртүне һәм куллануны күздә тота. Танекада уңышлы сыналса, бу алымны илнең башка химия оешмаларында да файдалана алачаклар. Түбән Камадан Рания Абдрахманова тулырак. Росприроднадзор башлыгы Светлана Родионова белән Татнефть җитәкчесе Танекада суны яңача чистартучы икенче җайланманы эшләтеп җибәрделәр. То, что сегодня мы открыли. Бүген ачылган яңа җайланма бөтен төбәкнең экология ягыннан чисталыгы өчен җитди адым. Сулыктан су алып файдаланганнан соң без аны гадәттә начаррак сыйфатта кайтарабыз. Ә монда циркуляр икътисад. Су алына файдаланганнан соң икенче тапкыр чистартыла, димәк кире чыгарылмый, ябык цикл. Здесь же происходит совершенно циркулярная экономика. Яңа җайланманы әле сынылар гына. Ул Танека комплексының икенче чиратында төзелгән җитештерү объектларын чиста су белән тәэмин итәргә мөмкинлек бирәчәк. Монда сәгатенә 500 куб метр су чистарту планлаштырыла. Әлеге суны химия юлы белән чистарту җайланмаларында заманча мембрана технологияләре файдаланыла. Аларның гадәти ысуллардан өстенлекләре дә бар. Әйтик, ультрафильтр, микрофильтр яки су белән тузны молекулалап бүлү алымнары суны туздан, органик матдәләрдән, коллоидлардан һәм зыянлы утырмалардан чистартырга мөмкинлек бирә. Быел май аенда гына Танекада 3нче водород җайланмасы кат-крекинг комплекслары ачылган иде. Нефть эшкәртү комплексының икенче өлешен төзеп бетерделәр. Быел оешмада нефть эшкәртү күләмен 14 миллион ярым тоннага җиткерергә җыеналар. Яңа җайланма исә барлык цехларны тулы кешенә эшләтергә мөмкинлек бирәчәк. Надо меньше тратить. Энергияны сакчыл кулланырга кирәк. Без бу юнәлештә эш алып барабыз, проектларыбыз бар. Зрелости не повторяю. По захоронению
по улавливанию СО2. Светлана Родионованы Танайканың табиғатын сақлау өлкәсендәге уңышлары белән дә таныштырдылар. Менә монда мисал өчен икенче тапкыр эшкәртелгән материаллар. Наил Маганов җитәкчегә яңа биоягулык үрнәкләрен күрсәтә. Ул агачны икенчел эшкәртеп ясала. Оешмада юынтык суларны фенолдан чистартуга зур игътибар бирелә. Это одно из самых серьезных загрязнений. Фенол суны пычратучы иң куркыныч матдәләрнең берсе. Россиядә бу тармакта нәтиҗәле технологияләр күргәнем юк иде әле. Светлана Родионова Танайканың бу тармактагы эшчәнлеген югары бәялим. Бүгенге шартларда калдыкларны икенче тапкыр эшкәртмичә яшәп булмый ди ул. Гомумән бу циркуляр икътисад, ягъни ябык циклга ирешүнең бер максаты комплекстагы яңа җайланмалар Түбән Кама районының экологиясын яхшыртырга тиеш. Мы не сбрасываем стоки. Без юынтык суларны кире сулыкка агызмыйбыз икән, димәк кеше өчен дә сулык чиста булачак. Бу очракта шулман. Калдыкларны икенче тапкыр файдаланмыйча яшәп булмый хәзер. Хәзер Танайкада ачылган яңа җайланманың ничек эшләвен караячаклар. Әгәр дә ул нәтиҗә күрсәтсә, Татнефтьнең башка предприятиеләрендә дә куллана башларга җыйналар. Аннан соң Светлана Родионова әйтүенчә, ил төбәкләрендә дә файдаланырга мөмкиннәр. Түбән Камадан Рания Абдрахманова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Җәй көне тәрәзә ачарга тилмереп яшибез. Шундый проблема белән безгә Менделеевскийның яр буе урамда торучылар мөрәҗәгать итте. Йортлары яныннан узучы йөк автомобильләре биредәге халыкның тынычлыгын алган. Иртә таңнан караңгы төнгә кадәр тузан һәм көчле тавыш диләр. Елга портыннан кым ташучы 60лап йөк машинасы чыгарган тузанны даими төстә юдыртып торырга тиешләр. Бу эштә тиешенчә түгел ди халык. Җаваплы җитәкчеләр хәбәрчебез Руслан Хисметдиновка бу проблема буенча нинди аңлатма бирде. Киләсе материалда. 3 ел біршей бұл проблема. КамАЗлар, ұлы веслы КамАЗлар, прицеплар біле, келіп туқтайлар мында, біздің үйде мынан мінелер. Антонида Шакиржанова яр буе урамында күптәннән яши. Иртә яздан тәрәзә ача алмый тилмерәбез. Ачсаң өйгә тузан тулады. Постоянно 3 айга җыеп торабыз. Шелтәрләрне әйтмибез инде, идәнгә басып булмый. Көн сайын жуабыз. Гөлзада Мөбарәкшина чиста кирләрен ишек алдына эләргә курка. Аларны кабат кир юу машинасына салырга туры киләчәк ди. Кым ташучы машиналардан соңгы тузан кирләрне пычракка батыра. Тузан тузып 2-3 тапкыр жуарга кирәк ул кирне. Мин шушында 74 года тут жила и до сих пор. И такой проблема бар, до сих пор такой проблема. И тәрәзәне ачып булмый, балалар үстердем менә шулай интегеп. Әлеге асфальт юлларына атнасына берничә мәртәбә юарга тиешләр, әмма бу сирәк эшләнә ди бу урамда яшәүче кешеләр. Иртә белән бик иртә тотыналар җөрергә. Соңга хәтле җөриләр, дөң алар бит тормозить итми, сезнең генә күреп монда тормозить иттеләр. Менә монда лежачий полицейскийларда они тормозить итмичә ныгыттырып, особенно когда двойной белән кузовлар белән машиналар дөңгердәтәләр. Менделеевскийдәге проблема беренче елын гына күзәтелми, бары тик кыш көне КамАЗлар 20 см калынлыкта кар яуганнан соң туктыйды биредә яшәүчеләр. Нәкъ бу урында машиналарга кым төйләр, аны махсус баржа алып кайта. Берничә айлык биредән федераль трасса төзү өчен кым ташыганнар. Хәзер бары тик заказ бирүчеләргә генә алып китәләр. Кым ташытучы оешманың хуҗасы эш урынында тота алмадык. Казанга киткән булып чыкты. Безгә телефон аша җавап бирде. Безнең барысы да канун буенча атна саен экологлар башка хезмәтләр килә. Һәр нәрсәне чиста итеп тотарга тырышабыз. Менделеевск районы башкарма комитетында әлеге проблеманы беләләр булып чыкты. Кым ташуны оештыручыларны бик иртән һәм төнлә дә эшләп, тынычлык турындагы законны бозганнары өчен штрафка да тартканнар. То, что касается дороги. Кым ташучы зур машиналар агымы тукталды. Подрядчы оешмалар материалны башка портлардан, шул исәптән Ярчаллыдан ташый. Кымны бары тик шәхси хуҗалыклар һәм юридик затлар сатып ала. Безнең иҗат төркеме китү белән яр буе урамында юлны машинадан су сиптереп, юдыртып киткәннәр. Тынычлык турындагы закон бозылмасмы? Район хакимиятендә моны контрольдә тотачакбыз дип ышандырдылар. Менделеевск районыннан Руслан Хисметдинов, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Бүген Казан аквапаркының баш инженеры урынбасарын тоткарладылар. 52 яшьлек Илдар Гарипов куркынычсызлык таләпләренә туры килмәгән хезмәт күрсәтүдә шикләнелә. Яңа Савин районы судында тикшерү барган вакытта аның кайда булачагы хәл ителде. Исегезгә төшерәбез, 12 июль көнне Ривьера аквапаркында су кыйнганнан соң агуланып 5 бала һәм бер хатын-кыз хастаханәгә озатылды. 9 яшьлек баланың хәле аеруча авыр иде. Тикшерүчеләр фикеренчә, бу хәл шикләнелүченең үз вазифаларын тиешенчә башкармау аркасында килеп чыккан булырга мөмкин.
Баш инженер урынбасары суны әзерләү анда дезинфекциялау чараларының күпме күләмдә салынуы өчен җаваплы булган. Бүгенге утырышка камераларны кертмәделәр. Тикшерүчеләр Илдар Гариповны сок астында калдыруны сорый. Ул шаһитләргә басым ясарга мөмкин дип саный. Илдар Гариповның эшеннән уңай бәяләмә бирелгән, аны тәҗрибәле белгеч дип атыйлар. Ул балалар зыян күргәнгә борчылуын белдерде. Үзен гаепле дип санамый. Мәхкәмә Гариповны сок астында калдыру мөрәҗәгатен кире какты. Суд залында ук аның кулыннан бугауларын салдырдылар. Нам пару слов, все так, как это должно было быть. Ну хотя бы сожалеете вы о мальчике, о чем-нибудь ваши эмоции? Да, сожалею. Балаларның берсе реанимациядә ИВЛ аппаратына тоташтырылган иде. Хәзер аның хәле уңай дип хәбәр иттеләр Сәламәтлек саклау министрлыгында. Палатага чыгарганнар. Җинаять эшен Россия тикшерү комитеты башлыгы Александр Бастрыкин үз контролына алды. Проводится комплекс необходимых следствий. Гадәттән тыш хәлнең барлык сәбәпләрен ачыклау өчен төрле яклап эш алып барыла, җинаять эшен тикшерү дәвам итә. Казанда табигатькә зыян салмый торган җәмәгать транспорты электробус йөри башлады. Ул электр энергиясендә эшли. Һавага зыянлы калдыклар бүлеп чыгармаячак. Беренче электробус Елга порты тукталышыннан юл алды. Ул кая кадәр барачак? Экологик транспорттагы тәүге пассажирларның фикре нинди? Һәм башка маршрутларга да электробуслар кайчан чыгачак? Барысы турында да Динә Хисамидинова сөйләр. Беренче электробусны 3нче номерлы троллейбус маршруты буенча җибәрделәр. Ул йөргәндә тавыш чыгармый диярлек. Салонда уңайлы шартлар. Кондиционер пассажирлар ягында да, шофер кабинасында да бар. Электробусның беренче пассажирлары шаккаткан. Беренче булу бик күңелле. Бик ошый, бик матур. Бөтен яңа әйберне яратам. Шуңар күрә бик яхшы. Комфортно? Бик уңайлы, иң мөһиме салкынча кондиционер эшли. Электробусның төп өстенлеге аның табигатькә зыян салмавында. Ул электр энергиясе белән йөри. Бензин һәм газ ягылуында хәрәкәт итүче транспорт кебек һавага зыянлы калдыклар бүлеп чыгармый. Электробус махсус тиз заряд бирүче станциядан энергия алып, 60 чакрым юл уза. Соңыннан 15 минут эчендә аккумуляторын тулыландырып, яңадан юлга чыга ала. Шул ук вакытта яңа транспорт үзе дә энергия чыганага. Монда гаджетлар өчен заряд җыю урыны каралган. Менә мәсәлән, минем колакчыннарның батареясын тулыландырып карыйк. Әлеге электробусны КамАЗда җыйганнар. Мәскәүдә бу төр транспортның 650-се инде тулы көчкә эшли. Казандагы беренче электробуста шәһәр мэры Илсур Мәчендә йөреп карады. И, конечно, электробус это наша мечта. Электробуслар безнең хыял, шәһәрнең экологиясын яхшырту хакында күп уйлыйбыз. Бу эштә әлбәттә электр транспорты алыштыргысыз. Һаваны пычратучыларның 75% бензин һәм газ ягып йөрүче автомобильләр бит. Яңа транспорт Елга портыннан Азина микрорайонына кадәр бара. Аның белән идарә итү троллейбуска караганда җайлырак ди шофер Дмитрий Сазонов. Троллейбус едет по проводам. Троллейбус электр чыбыкларына береккән бит. Бу кайвакыт зур мәшәкать тудыра. Үзелеп китеп маршрут графигыннан соңга калган чаклар бар. Электробус бу яктан бик уңайлы әлбәттә. Электробус пришел. Электробусны әлегә санап кына карыйбыз. Ул 90 көн дәвамында тест үтә. Электробуслар Казан урамында йөрерме? Бу 3 айдан соң билгеле булачак. Карарны кабул иткәндә халык фикерен дә исәпкә алырга тиешләр. Динә Хисамидинова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Россиядә коронавирустан үлүчеләр саны арта. Соңгы тәүлектә бу авырудан 791 кешенең гомере өзелгән. Бу ковид башланганнан бирле иң зур күрсәткеч. Илдә тагын 25293 кешегә ковид диагнозы куелган. Иң күп авыручылар Мәскәүдә 5000-нән артык очрак. Мәскәү өлкәсендә 2444, Санкт-Петербургта 2000-гә якын, Башкортстанда 231 кеше. Татарстанда соңгы тәүлектә тагын 51 кеше коронавирус юктырган. Аларның 18-е хастаханәдә, 33-е өйдә дәвалана. Әлеге авырудан тагын 3 кешенең гомере өзелгән. Республикада 697868 кеше вакцина ясаткан, шуның 459289-ы икенче дозасында. Иртәгә республикада көндез һәм кичен яшенле яңгыр һәм боз явуы көтелә, җилнең тизлеге секундына 20 метрга җитәргә мөмкин. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы белгечләре давыллы яңгыр вакытында урамга чыкмаска киңәш итә. Йорт һәм агач яннарында ышыклану сәламәтлек өчен куркыныч булырга мөмкин. Шулай ук электр чыбыклары, зур реклама белдерүләре корылмалары астында тормаска кирәк. Азнакайда бу елгы уңышның беренче улавын элеваторга заттылар. Район республикада беренчеләрдән булып уракка төшкән иде. Хәзер ашлыкны Ютазы элеваторына чыгара башлыйлар. Әлеге тантанада район һәм авыл хуҗалыгы предприятиесе җитәкчеләре, игенчеләр, ветераннар катнашты. Район башлыгы Марсель Шайдуллин игенчеләргә нәтиҗәле хезмәтләре өчен рәхмәтен белдерде. Ел кыры килә. Шуңа күрә булган икмәкнең бертеген дә рәм итмичә җыеп алу бурычы тора дип ассызыклады. Ипиләребезне җыеп алдык. Уртача уңыш 20 центнер. Ул быел өчен бик яхшы уңыш дип әйтәсе килә. Бар инде безнең басулар 30-ар, 40 центнер бирә торган.
Унар центнерлар да бар. Күрә менә булган ипиләребезне шул тырыш хезмәт нәтиҗәсендә үстергән ипиләребез аларны җыеп алырга. Ил хөкүмәте мәктәп яшендәге балалары булган гаиләләргә ярдәм итү өчен бүген 200 миллиард сум акча бүлә. 10 мең сум субсидия кемгә тиеш, аны алыр өчен нишләргә? Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Казан Экспо күргәзмәләр залында 28-нән 30 июльгә кадәр Казан саммит халыкара икътисади форумы узачак. Бүген премьер-министр Алексей Песошин әлеге чарага әзерлек буенча комитет утырышын үткәрде. Узган ел пандемия сәбәпле саммит булмаган иде. Быел ул барлык санитар таләпләрне исәпкә алып, ике төрле форматта узачак: офлайн һәм онлайн. Казанга 48 илдән кунаклар чакырыла. Казан саммит мәйданчыкларында 90-га якын тематик сессия, яшь эшмәкәрләр форумнары, хәләл индустрия күргәзмәсе оештырыла. Киләсе атнада Татарстанда мөһим чаралар узачак. 20 июльдә мөселманнар Корбан гаетен билгеләүдә, быел да пандемия шартларында яшәгәнгә ул аерым таләпләрне үдәп уздырыла. Әмма бездә Башкортстандагы кебек 4 көн рәттән ял булмаячак дип хәбәр иттеләр Казан Кремлендә. Башкортстанда исә коронавирус белән авыручылар күп булганга дүшәмбедә эшләмәскә рөхсәт иттеләр. Татарстан президенты гает намазына гадәттәгечә Галиев мәчетенә барачак. Икенче мөһим вакыйга Казан Изге Ана иконасы соборы ачылу. Хәзерге вакытта бу тантанага әзерлек бара. Читтән килүче кунаклар саны санитар-эпидемиологик хәлгә бәйле булачак диләр. Хаҗ йөрешенә чыгачаклармы, юкмы икәне дә әлегә билгеле түгел. Бүген Дәүләт Думасы депутаты Илдар Гыйлметдинов сентябрьдә узачак сайлауда катнашу өчен документ тапшырды. Ул 27-нче бер мандатлы округ буенча кандидат булып бара. Әлеге округка 10 район керә. 10 көн дәвамында сайлау комиссиясе документларны тикшереп, теркәү турында карар кабул итәчәк. Сдача этих документов. Документны тапшыру сайлау процессына керү мөмкинлеген бирә. Үз сайлау фондын ачып, ышанычлы затлар белән эшләргә, аларны комиссиягә тәкъдим итәргә була. Бу минем өчен сайлау кампаниясе старт алды дигән сүз. Яршалыда адамнар мәктәбе 1 сентябрьгә ачылырга тиеш. Хәзер монда эшләрнең күпелеше башкарылган инде. Яршалыдагы мәктәп республика буенча төзелүче күп телдә белем бирүче учреждениеләрнең 3-нчесе булачак. Бүген төзелеш барган урынга Татарстан Дәүләт Совет рәисе урынбасары, әлеге проектны тормышка ашыручы Яңарыш фондының башкарма директоры Татьяна Ларионова килде. Ул гимназия төзелешен карады, булачак укучылар, әти-әниләр һәм укытучылар белән очрашты. Хәзер Яршалыда адамнар күп телдә белем бирүче мәктәп төзелә. Татьяна Ларионовага монда эш барышын күрсәттеләр. Ул белем йортының әзерлеге, бизәлеше, сыйныфларның җиһазландырылуы белән кызыксына. Монда күп функцияле лаборатория, актлар залы, остаханәләр, спорт заллары, бассейн, ашханә бар. Еще одна школа у нас будет работать. Безнең тагын бер шундый яңа мәктәп Лоеш районында булачак. Республика буенча Адымнар мәктәбе шелтәре эшләячәк. Әкрен-әкрен генә без бергәләшеп яңа проектны шулай гамәлгә куябыз. Бүген очрашуга булачак укучылар һәм аларның әти-әниләре килде. Алар бирдә тагын нәрсә күрергә теләүләрен белдерде. Место, где проводятся гонки на КамАЗах. Нет, не на КамАЗах, а на байках. Есть такие. Да, это хорошее место. Это будет показывать то, что город наш спортивный. Здесь очень много деревьев посажено, парки. Мне кажется, это нужно как-то отобразить на доске. Класс знает про одну достопримечательность очень много фактов, много всего интересного. Татьяна Ларионова Шалыда югары технологиялар белән эшләүче оешмалар урнашкан. Шуңа чит телләрне белүче белгечләргә ихтыяҗ булачак ди. Яңа гимназия 1200 урынга исәпләнгән. Ул 1 сентябрьдә ачылыр дип көтелә. Яршалы телевидениесе белән берлектә Шулпан Касыймова, Яңа гасыр каналы. Казанда яңа җылылык сезонына әзерлек бара. Шул сәбәпле кайбер йортларда кайнар су юк. Кемнәр өчен бу мәсьәлә хәл ителгән инде? Тулырак алдагы материалда. Җылылык сезоны әле күптән түгел генә тәмамланса да, энергетика компанияләре инде киләсе кышны кайгырталар. Карамагындагы объектларда хәзер эш кайный. Көзгә Казанда җылылык белән тәэмин итү объектларының 140тан артыгы төзекләндереләчәк. Әлегә кайнар суны шәһәрнең Киров, Мәскәү, Вахитов, Идел буе Совет районнары халкы көтә. Салават күпере микрорайонында яшәүчеләр исә безгә аны тиз бирделәр ди. 15 көнне алдылар, бер көн алда бирделәр. Без бик канәгать. Салават күперен кайнар су белән Казанның 3-нче ТЭЦ тәэмин итә. Ул ТГК 16 акционерлык җәмгыятенең бүлекчәсе. Кышын әлеге компания 45 күп фатирлы йортны һәм 9 социаль объектны җылыта. Кыш көнендә көндә бездә бигесе, батарея бердә тора, но бездә бигесе булды. Шуңа күрә җавабы нияр юк, беренче барсы да бит булды, шөкер.
Казанда җылылык сезонына әзерлек август ахырына кадәр барачак. Башкалада әлегә 36 чакрым озынлыктагы җылылык шелтәре төзекләндерелә. Бу эшнең 70% башкарылган инде. Торак коммуналь хуҗалык комитетында ышандыруларынча, төзекләндерү эшләре вакытында тәмамланачак. Динәк Самдинов, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы. Казанда тагын бер ял урынын яңартырга мөмкиннәр. Минем район интернет-сервисында Карбышев урамындагы фонтанны төзекләндерү турындагы гозер халыктан меңләгән тавыш җыйган. Әлеге фонтан 40 ел элек куелган була, соңгы берничә елда гомумән эшләми. Аны ремонтлау буенча теләк тәкъдимнәрен якын тирәдә яшәүчеләр Дәүләт Советы депутаты Марат Нуриевка җиткерде. Алар фонтанның яңадан эшли башлавын, янәшәсендә эскәмияләр, яктырткычлар куюны сорый. Марат Нуриев белдергәнчә, Карбышев урамындагы объектны киләсе елгы эш планына кертергә мөмкиннәр. Трубалары эшләре беткән диләр. Бүтән шуңарга су җибәрмиләр. Бу күлебез элеккеге кебек әшәке су чокырына әйләнеп бара. Тут пока фонтан не работает. Насослары төзек түгел, фонтан шуңа эшләми. Бу проблема буенча шәһәр хакимиятенә депутат буларак хат юлладым. Халык актив төстә тавыш бирсә, бу урын 2022 елга төзекләндерү программасына чиратсыз да керә алыр иде. Анда иң күп тавыш җыйган объектларга өстенлек бирелә. Әстерхан өлкәсендә халык санын алу ничек оештырыла? Әлеге өлкәдә татар оешмаларының җан исәпкә кагылышлы эшчәнлеге турында бүген Дуслык һәм татар мәдәнияте оешмасы рәисе Әнвәр Алмаев журналистларга сөйләде. Аның белән онлайн элемтә оештырылган иде. Әстерхан өлкәсендә 80 мең татар яши. Халык санын алуга әзерлек кысаларында татар җәмгыяте җитәкчеләр татарлар белән аралаша. Аның тәртибен аңлаталар. Бу юлы җан исәп онлайн рәвештә дә барачак. Порталда тутыру мөмкинлеге бирелә. Димәк, үзең турында арадашчыларсыз гына мәгълүмат җиткерергә мөмкин. Мәктәпләрдә туган телдә укыту, мәчетләрдә дини дәресләр бирү милливлекне саклап калырга ярдәм итә, ди Әнвәр Алмаев. Гореф-гадәтләргә, йолаларга игътибарны арттыру өчен төрле мәдәни чаралар, татар кызы конкурсы, татарча КВН һәм милли фестивальләр үткәрелә. Бик күп эшләр алып барабыз үзебезнең телебез турында. Шул бер мәктәпкә, зур мәктәпкә кая укыйлар 1600 бала, анарга Габдулла Тукайның исемен бирде. Анда 40% татар балалары укып торалар. Мультимедия мэппинг инсталляция әлеге заманча сүзләрнең татар китаплары белән нинди бәйләнеше бар? Бу тарих һәм мәдәниятебезне өйрәнүгә яшьләрне күбрәк җәлеп итү ысулы диләр Татарстанның милли китапханәсендә. Бүген анда журналистларга татар китабының глобаль дөньясы дип аталган үзенчәлекле күргәзмәне күрсәттеләр. Ул туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышлана. Стендлардагы китаплар нинди заманча форматта тәкъдим ителә? Алдагы репортажда. Татарның тарихы һәм мәдәнияте турында без моңа кадәр белмәгән фактлар яңа күргәзмәдә туры мәгънәсендә диварларга язылып бара дип әйтергә була. Менә шушындый махсус технологияләр ярдәмендә мультимедия проектор тамашачы хозурына Коръән аятләрен тәкъдим итә. Килешәсездер, китапны кулга тотып караганда да көчлерәк тәэсир итә. То же самое делаем мы с использованием мэппинга. Амстердам университеты галиме Альфред Бустанов 13-нче гасырга караган кабер ташлары белән таныштыра. Нәкъ менә алар иң борынгы татар язуы үрнәкләрен чагылдыра. Мэппинг исә китапханә фондларында сакланган уникаль мәгълүматны шулай заманча җиткерү формасы. Монда рәсемнәр дә, текстларда, шәрехнәмәләр дә, шул рәвешле тарихи ядкәрләр тагын да әһәмиятлерәк төсмер ала. 400-450 еллар дәвамында бик авыр шартларда гомер кичергән татар халкы нәкъ менә шушы үзенең китабына һәм язуына шул дәрәҗәдә саклаган гына түгел, үзенең буыннан буынга тапшыра килгән. Бу әлбәттә безнең халыкның иң төп милли сыйфатларының берсе дип саналырга лаеклы. Бу мөгъҗиза. Китапханәләрдә менә шушы китапларның саклануы бүгенге көндә шул ук мөгъҗиза. Татарлар ничек яшәгән, китапларында ни турында язганнар, еллар узу белән язу сәнгате ничек үзгәргән. Монда борынгы китап бастыру машинасында, совет чорында эш графикының бер юлы кулланылышын да күргә була. Күргәзмәнең концепциясе һәр яктан анализланып, тарихчылар, галимнәр һәм милли фондлар катнашында торгызыла. Эта выставка как раз дает абсолютно представление. Әлеге күргәзмәдә татар китапларының глобаль шартларда ничек үзгәрүен күрергә була. Мәсәлән, китапка кадәр ташларда язганнар, алар китап функциясын үтәгән. Әлеге күргәзмә үзе бер китап кебек. Монда текстта, сурәтләрдә яшьләр өчен мондагы мәгълүмат бик эчтәлекле һәм файдалы. Беренче тамашачы күргәзмәдән алган тәэсирләре белән уртаклашты инде. Китаплар гына түгел, төрле видеолар һәм башка медиа кулланган һәм шуңа күрә бик зур, бик әйбәт мәгълүмат алдым һәм
бик информативный. Биредә без шуннан да татар китаплары тарихын, гомумән татар язу тарихын яңа яктан өйрәнә алабыз. Ниндидер элек күрмәгән яңа артефактларны күзә алабыз. Тиздән күргәзмә киң тамашачы хозурына тәкъдим ителәчәк. Ул һәр айның соңгы дүшәмбесеннән кала көн сайын 11-дән кичке 8-гә кадәр эшләр дип көтелә. Айгөл Бәдретдинов, Алмаз Зыяддинов, Яңа гасыр каналы. Әлегә шундый яңалыклар иде, матур кичләр сезгә, сау сәламәт булыгыз. Снижение цен на автомобили Nissan в автоцентре РРТ. Только сейчас от 999 тысяч. Спешите в автоцентр Nissan на Чуйкова 54Б. Звоните 4 пятерки 3 единицы. Холодильник с технологией Full No Frost от компании Pozis – это энергосберегающее охлаждение, сохранение полезных качеств продуктов и отсутствие необходимости разморозки. Встречайте томаты серии «Царские» для заготовок. Плотные, урожайные и болезнеустойчивые томаты сохраняют форму и цвет в банках. Спрашивайте семена Сидек в магазинах вашего города. Хочешь на море? Дельфинарий приглашает. Феерическое шоу с морскими животными, незабываемое плавание и фото с дельфинами на память. Телефон в Набережных Челнах 999-723. Хорошую аптеку я могу угадать с 3 нот. Большой ассортимент, теплое отношение к покупателям, постоянные акции и низкие цены. В аптеках Фармленд Полисорб 35 грамм 333 рубля. Линекс Форте 14 капсул 555 рублей. Фармленд, что надо. Хөрмәтле карендашлар, Татарстанлылар, 22-нче Петрол Крашен Мәдәният Республика фестивале сезне онытылмаслык хис кичерешләр җыярга чакыра. 17 июль кичке сәгать 5-тә Мамадыш районының җир явылының Тырлау аланында сезне Петрауга көтәбез. Неделя выгодных предложений в находке. Колбаса «Экстра» папа может 99 рублей за 250 грамм. Филе пангасиуса 199 за килограмм. До встречи за покупками. Срок акции по 18 июля 2021 года. Подробности у продавцов. В РРТ Автомаркет есть автомобиль для каждого. Выгода до 150 тысяч рублей. Подробнее 3-0101 и на Чуйкова 54Б. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгыш, Бөгелмә, Баулы, Азнакайда алмашынучан булытлы көн явым-төшемнәр көтелә. Республикабызда температура әле һаманда нормадан 5 градуска артык. Татарстанның 70% территориясендә яңгыр явачак, урыны белән боз явы көтелә. Шулай ук яшен булуы мөмкин. Яшен вакытында җил секундына 20 метрга кадәр күчәя. Татарстанның төньягы әгерҗе Минзәлә, Менделеевста иртән аяз, ә менә көндез яңгыр явачак. Температура 27 градус. Алда көннәрдә явым-төшемнәр кими, температура көндез дә, төнлә дә уңай саклана ди фаразлы синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта көн болытлы булачак, җил көнбатыштан уртача тизлектә исә, урыны белән көчәя. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә шулай ук болытлы һәм яңгырлы көн көтелә. Бары тик төнлә генә аяза. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта яңгыр явачак, көндез 26 градус җылы. Югары температура тәэсирендә бу көннәрдә урманнарда янгын чыгу куркынычы зур. Табигать кочагында игътибарлырак булсак иде. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Доктор Ост федераль җитәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм бунлар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 70 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Миндә артроз. Протез кыйммәт булса да, туры килмәде. Шул сәбәпле мин доктор Остка килдем. Хәтта авыр формадагы артроз вакытында да буынны яңа төр инъекция ярдәмендә саклап калырга мөмкин. Тик кызганыч, доктор Остка соңрак килдем. 2 буында исән булыр иде. Прием фриболога с УЗИ обеих ног всего 990 рублей. Клиника «Варикоза нет» на Достоевского. Варикозны тиз арада авыртусыз һәм операциясыз дәвалау. Варикоза нет лазерлы хирургия клиникасы Казан шәһәре Достоевский урамы 40-нчы йорт. Казанда көн яңгырлы булачак, 30 градуска кадәр җылы. Төньяк көнбатыштан уртача тизлектә җил, урыны белән көчәя. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 749 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 71%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар, сау булыгыз.